Китмә Сандугач дип җырлаган Сандугач дөньяга килгән көн бүген. Илһам Шакиров туган көннәрен сәхнәдә уздыра торган була, тамашачысы каршында. Бүген тамашачы аның янына, Яңа Татар зиратына җыелды. Күпләр аны халкыбыз илһамы дип йөртә. Кем өчендер ул яраткан җырчы, башкалар өчен остаз, өченчеләргә ышанычлы дус була. Илһам Шакиров исеме ул үзе бренд, ул үзе бер моң, үзе бер олы шәхеснең исемен атауга инде мин үземдә музыка ишетәм, җыр ишетәм, Илһам абыйның әсәрләрен ишетәм. Җырларын дип әйтә алмыйм, чөнки ул бер җырны да җыр итеп кенә түгел, әсәр итеп эшләде. Үземне хәтерли башлаганнан бирле 2 яшьтән бирле җырлаталар. Кайда гына булса да, урамда да, мәктәптә дә. Илһам Шакиров 50 елдан артык гомерен татар җырына багышлый. Баритон тембрына ия җырчының халыкка мирас булып җырлары калды. Кара урман, Хуш авылым, Идел буе каеннары. Һәр чыгышына ул күңелен биреп әзерләнгән. Ул җырларны ул 1000 тапкыр җырлаган булса да, концерт алдыннан Рөстәм белән бер тапкыр үтеп керә иде. Һәм өстәвенә үзенең кесәсендә ручка бар, бер чиста кыягыз бар. Әгәр дә мәсәлән кайбер җырның сүзләрен ничектер оныткан булса, ул аны шпаргал шикелле яза иде. Җырчының якыннары бүген ул яшәгән йортта урнаштырылган истәлек тактасына да чәчәк салды. Һәркемнең Илһам Шакиров белән бәйле истәлеге бар. Аның кулында гел китап иде. Ул безнең эшкә килә иде, менә музей кабинеты бар иде безнең. Ул шунда утыра иде, эшли иде. Без инде коридор буйлап йөргәндә инде бик тыныч, бик әкрен генә теге үкшәләрне каты басмыйча гына йөри идек. Әйдә абзый мәтәм чәй куйым әле. Ипилләрен дә бик свежий икән мәтәм. Сухарига әйләнгән инде әлбәттә пакеттагы. Казаннан килгән мәтәм бу ипиң синең. Без Себердә йөрибез инде. Әй энем алай итә күрмә. Казанга кире күтәреп кайтсам кайтам, ташлап калдырмыйм. Син ачлык күрмәдең. Ул заманда бер нинди йолдыз дигән нәрсә дигән сүзләр юк иде. Әгәр дә инде аны Илһам абыйны калган җырчыларны әйтик, йолдыз дисәң Илһам абый безнең өчен кояш булды ул. Татар эстрадасы легендасына бүген 87 яшь тулган булыр иде. Ул тамашачыны, тамашачы аны яратты. Илһам Шакиров исеме әле бүген дә миллионлаган татар күңелендә яши. Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.